Бүгінгі күнде Татарстанда 76 мың педагог хезмәт куя. Казан Кремлендә укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республиканың иң яхшы укытучыларын бүләкләде. Татарстанның халык укытучысы Рәсимә Шәмсетдинованың укытучылык стажы ярты гасырга якынлаша. Казан педагогика училищесында үз юлын башлап, төрле югары уку йортларында татар теле һәм әдәбиятыннан укыта. Гомере буена үзе дә укудан туктамый. Мин бу бүләкне Татарстан Республикасы президентының җитәкчелекнең милли мәгариф системасына булган аерым бер игътибары, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының хезмәтенә булган бер бәясе итеп кабул итәм. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, сезнең милли мәгарифне һәм гомумән Татарстан Республикасы мәгариф системасын үстерү өлкәсендәге гаять кыю адымнарыгыз, шушы өлкәдә башкарган бик мөһим проектларыгыз өчен сезгә мәгариф системасы хезмәткәрләре тарафыннан айрым рәхмәтебезне һәм тирән ихтирамыбызны җиткерәсебез килә. Вәли Улиннар Гусевларның укытучылык гаилә династиясе соклану ята. 40 мөгаллимнең эшесе Казан Кремленә килде. Династиянең гомуми хезмәт стажы 800 елга якын. Алар барысы да бергә төрле фәннәр укытучылары белән тулы бер мәктәп кадрларын туплый алар иде. Татарстан президенты кулыннан бүләкләрне 4 педагогик династия вәкилләре, барлыгы 50-гә якын укытучы алды. Рөстәм Миңнеханов күренекле педагог Мирза Мәхмүтов исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреатларын билгеләп үтте. Шулай ук республиканың халык һәм атказанган укытучыларына мактау билгеләрен тапшырды. Вместе с нашей большой страной мы празднуем День учителя. Он проходит дни исторических событий, когда соотечественники из Донецких и Луганских народных республик, Херсонских и Запорожских областей сделали выбор в пользу будущего вместе с сильной Россией. Именно от учителя во многом зависит, кто придет завтра работать на наши предприятия, в больницы, детские сады и школы. Кто будет защищать нашу Родину. Республикада талантлы педагоглар күп. Нәтиҗәсе дә куанычлы. Татарстаннан 240 укучы халыкара һәм бөтен Россия фән олимпиадаларында җиңде. 2000-нән артыгы мәктәпне медальләргә тәмамлады. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.